Татар җырлары, күтәренке кәеф һәм Яңа ел бизәкләре. ТНВда Яңа ел киче тамашасы әнә шулай әзерләнә. Гадәттәгечә, чара бер ай алдан төшерелә. Татар эстрадасының иң танылган артистлары үзләренең популяр җырларын башкара. Сәхнәгә чыккач, дулкынланалар да, шатланалар да. Чөнки быел заллар тутырып, бергәләп чыгыш ясаулар насыйп булмады диярлек. Әмма дә ләкин чыгыш вакытында инде дулкыннар югала, чөнки шундый алкышлар, зрительләр булганда бернинди дулкынлану юк. Ул бит минем ел, үгез җылы. Шуңа күрә исәнлек, саулык, сәламәтлек алып килсен. Яңа ел тамашасы гади концерт кына түгел, театральләштерелгән шоу да. Кыш бабай аягын сындырып, үзенә алмаш эзләргә тотына. Иң мөһиме, Яңа ел төнендә барлык хыяллар да чынга аша. Бер очрашу үзе бер гомер диләр бит инде. Ә бүген инде бигрәк тә шундый күңелле. Яңа елга килгәндә бит инде барыбер яңа бәхет-шатлыклар телибез, әйме? Һаман коронавирус, коронавирус дибез, ә тормыш дәвам итә. Менә аны онытып тордык бераз гына, әйме? Кәефләр күтәрелде. Һәм менә теләгем киләсе елга да менә шулай күтәренке кәеф белән Яңа елларны каршыласак иде. Яңа ел тамашасын оештыруда ковидның да тәэсире юк түгел. За две недели до записи. Тамашаны төшерергә ике атна кала катнашучыларның хәл-әхвәлләрен белешә башладык. Артистларның күлмәкләрен килештерү белән беррәттән, авырган кешеләрнең сәламәтлекләрен дә сорашып тордык. ТНВдагы Яңа ел бәйрәме төнге 12 тулырга нәкъ ике сәгать кала башлана. Ә әлегә барыбыз өчен дә могҗиза көтәр чак. Адәмгә тудырган мәшәкатьләр, бу хәвеф-хәтәрләр узып китсен дә, Яңа елда яңа өметләр белән яңа тормыш башлыйк дип көтәбез барыбыз да һәм менә шушы теләкләребез Алла Тәгаләнең амин дигән чагына туры килсен иде. Минем дә бүген хыялым тормышка ашты. Ел авыр булса да, без Данир Сабиров белән уфтанмаска сүз куештык, шулай бит? Чөнки уфтануның мәгънәсе юк анда. Уфтанмаска кирәк, әлбәттә. Шуңа күрә яз килә дә китә, гомер шулай үтә. Уфтаныма, уфтаныма, уфтаныма. Алия Хәйретдинова, Гадел Миндубаев, Яңа Гасыр каналы. Көтелмәгән кунак көттереп кенә интернет челтәрләренә дә килеп җитте. Хәзер бу фильмның барлык серияләрен ТНВ.ру сайтында карап була.